Хәзер патефон пластинкаларны алабыз. Менә кулган индилеге безнең. Монда безнең Урман. Рамил Вагапов. Куябыз, и менә монда мин күчерәм 78-ге тизлеген. Монда әйләндерәм инәсен икенче якка. Менә бу пластинкаларның бер тәмне дип тавышы бар. Менә бу шыгырды. Шыгырды ул әзрәк кенә. Теге чип-чиста көйләр түгел, тавышы түгел, әймен менә шушындай ул ничектер ям кертә дип әйтергә була. Ул безнең заманга күчерә. Чөнки хәзер бөтен нәрсә санлы, цифровой тегене бит инде. Чиста сүз юк. Но ничедер җитми, рафинирующий шикәр кебек. Тәмсез, тәме юк. Тәмсез түгел, тәме юк. Монда ничектер тәмне и җылы булып тәнгә килә. Хәзер менә шул пластинканы тыңлап карыйбыз патефон аша. Монда электрлар юк инде. Монда Илһам Шакиров тора. Ут биткәч мин аны кайбер чакта ялгым. Кызык була ул кайбер чакта теге тыңнарга ут юк, караңгыда утырасың, а монда тавыш чыга. Минем коллекциядә төрле пластинкалар бар, но әйтәм бит, менә бу патефон пластинкалары, мин аларны урысча булган, аларны бөтенсен бүләк иттем, тараттым, алмаштырдым. Менә татар пластинкаларны күбрәк җыям. Монда күбрәк ләгәйне Илһам Шакиров, әлбәттә, Әлфия Абзалова, Рахман Кулов бар, бик күп. Менә Вагапов тыңладык без бит. Менә бу Илһам Шакировның пластинкасы иң күп, и ул безгә бер ярдәм итте. Без менә Илһам Шакиров вафат булганы, без менә ул вакытта теге театр, Җәлил театрында торганда менә уйлап чыгардык, ничек менә бу бер чара үткәрергә. Искә төшердек, пластинкаларны тыңладык. Аннары җырларын җырладык. Безнең бу төркемдә, менә бу клубта төрле сәбәптән җыелабыз. Безгә кунакка Әлфия Айдарский килгән, ул Сара Садыкованың кызы. Аннары гына миңа эләкте пластинка Сара Садыкованың. Бу пластинка ничек килде? Менә иске ине сүткәндә әби җыйгандыр инде, бер ул үзе вафат булды. Иен урын саттылар, иен сүтергә булды яңа хуҗасы. Чакырды бригадалар мине белән танышые. Шунарга алар тапканнар, төрле әйберләр таптылар. Анда пластинкаларда тагын әйберләр килде инде, мин анда әйберләрне җыям.
И шунда менә шул арада бер 4 коробка пластинкалар бар, патефон пластинкалары. Вот менә бу арада актарып карасам, менә шундай килеп чыкты. Шулай табыла да инде ул. Менә мин магазинга кергәнем, татар пластинкалар сездә бармы? Ул әйтә, бик коллекционерлар аны яраталар, но аларның хакы бик югары. Нигә? Алар бөтенесе ул әйтмешле заезжены. Безнең кеше, безнең халык моңлы, җырны ярата, пластинкалар күп кешедә булды, патефон күп кешедә булды, алар пластинкаларны менә беткәнче уйнаталар. Шунларга бик сирәк очрый ди, именно менә әйбәт, сыйфатлы пластинкалар бик сирәк очрый. Шунларга татарча язылган пластинкалар, татар җырлар бик югары бәядә тора. Бу коллекционер шуны әйтте миңа. Менә бу пластинкада 2 җыр гына. Мәсәлән, винилда бер концерт булсын 8 җыр, 10 җыр мөмкин буларга. Ул яктан менә бу санлы цифровой музыкаларда күбрәк. Менә бу ничектер ул ностальгия, ничектер чын музыка. Минемчә әйтмешли гел табигый музыка дип әйтергә, музыка килер. Тем более бу пластинкаларны кулда тоткан безнең бабайлар, безнең әтиләр тоткан, әйләнергә тыңлаганнар. Ничектер теге вакытка күчү дип әйтергә була. Thank you.